театр сәнгатен сөючеләр өчен дә зур бәйрәм. Чөнки бүген легендар Зәңгәршәл спектакле белән милли театр сәнгатебезнең йөзе кашы булган Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры үзенең 113-нче сезонын ача. Һәр елдагыча театр үз тамашачылары өчен быел да бик күп сюрпризлар әзерләгән. Һәм бу турыда тулырак итеп сөйләү өчен без студиябызга кунакка Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры директоры Илфир Якуповны чакырдык. Хәерле көн, Илфир әфәнде. Хәерле көн. Илфир әфәнде, мәгълүм ки, сезон ачылу ул тамашачылар өчен дә, театр җитәкчелеге һәм һәрбер артист өчен дә дулкынландыргыч. Менә сез бүгенге көндә берничә сәгать кала сезон ачылырга нинди тойгылар, нинди хисләр белән янасыз? Шуннан тагын бүген 5 октябрь көнне, җомга көнне, традицион без һәр сезоныбызны җомга көнне ачып җибәрәбез. Кичке сәгать 7-дә Галиәскәр Камал театры үзенең легендар спектакль белән дип әйтик, Зәңгәршәл белән 113-нче сезонын ачып җибәрәчәк. Хис-тойгылар әлбәттә гадәттәгечә дулкынланабыз, каршы алырга, ничегрәк кабул итерләр бу елны, бу сезонда ничегрәк тамашачы булыр, җөрерме, бүтән елдагыча актив булырмы алар. Әлбәттә инде буларны уйлыйбыз һәм дулкынланып көтеп торабыз очрашуны. Менә сез директор буларак ничек саныйсыз, быел артистлар ял итә алдымы? Алар яңа сезонга көч тупладымы? Чөнки бик тырышып эшләдек җәй көннәрендә дә, Нәүрүз булып үтте. Аннан соң Саха-Якутияга бардыгыз, аннан Үзбәкстанга тагын чыгып киттегез. Шуннан да әле берсен әйтеп китмәдең, FIFA вакытында да кунакларны кабул иттек, спектакльләр уйнадык тамаша залында. Әлбәттә ял иттеләр дә, шул ук вакытта без инде 15-20 августтан эшкә тотындык, репетициялар башланды. Күп ял итү ул дагын бик әйбәт түгел. Эшләргә кирәк, иҗат кешесенә бигрәк тәгән, артистлар репетиция сорый, артистларга рольләр кирәк. Әлбәттә аларның ничектер хис-тойгы белән эшләгән кешеләр, алар күбрәк эштә ял итә. Эштә ял иткәч инде монда аерым ниндидер ялларга китү. Булай без күзәтеп бардык, шуннан да җәй көне артистларыбыз ял йортларына бардылар, чит илләргә чыктылар, күзәтеп, карап, сөенеп тордык алар өчен. Шуннан да менә башка елларны спектакль күрсәтү алдыннан әле билгеле бер флешмоб уза иде. Сез Камал театры каршындагы мәйданда да эшләдегез, аннан соң аэропортта да барып тамашалар күрсәттегез. Быел андый чара булмады бугай. Әлбәттә, андый чара булмады. Без әле метрога да төшеп, Зәңгәршәлне җырлап, метрода дагын булды андый хәлләр. Флешмоблар алга таба булачак. Менә бу ачылу вакытында инде без үзгәртергә уйладык. Без бу инде флешмоб түгел, постановочный ниндидер шундый клиплар төшердек. Сезон ачылуны әйтеп, сезон труппа исән-сау, Аллага шөкер, артистлар барысы дагын әзер эшкә дигән, менә шундый клиплар төшердек. Шәй табын артына җыелып әйме? Әйе, менә бөтенесен яллардан каршы алган булып, яллардан каршы алып, шәй табына сәхнәдә корылган шәй табына җыйдык. Аннан соң инде менә күптән түгел генә эфирга кадәр сөйләшкән идек. Тагын бер кызыклы гына ничек дип әйтим, шаяру кебек клип төшердек, шаярдык. Шундый клиплар белән хәзер җәлеп итү безнеңчә дөресрәк. Менә ул клипның мәгънәсе, анда Фәрит Рафкатовичка һөҗүм бара бит инде, аның бүгенге көндә хәлләре ничек соң? Аллага шөкер, исән-сау. Шулай ук дулкынланып көтеп тора Фәрит Абубекчәнтәев тәген сезон ачылышны һәм гадәттәгечә Фәрит абый сәхнә алдына, сезон башланыр алдыннан, Зәңгәршәл алдыннан нинди сүзләр әйтим, Илфир, әйдә, ничегрәк төзибез сүзләрне, тагын башларга кирәк, тагын сөйләргә кирәк, тагын аралашырга кирәк сәхнәдә. Мин әйтәм, сез бит инде артист, сез иҗат кешесе, ничек инде сез дулкынланасыз? Әлбәттә, һәрбер артист, һәрбер режиссер, һәрбер сәнгать кешесе сәхнәгә чыгар алдыннан дулкынлана. Һәм дулкынлану аларга ниндидер көч тә бирә шул вакытта. Һәм менә бүген без ул көчне, бөтен көчебезне, бөтен энергетикабызны тамашачыга бирәчәкбез. Әлбәттә, сезон ачылу ул бер нәрсә, ләкин имтихан тоту ул да булса беренче премьераны тәкъдим итү сезонның 113-нче сезонның беренче премьерасы кайчан була, нинди спектакль була икән? Беренче премьера хәзер менә аның өстендә репетициялар бара. Ул инде май аеннан башланды репетициялар, декорациясе дагы төзелеп бетте. Ул Чыңгыз
Айтматовның «Кым бураны» дип атадык без аны. Ул 4 ноябрь, 5-се, 6-шы, 7-нче ноябрьдә булачак. Безнең традиция буенча Марсель Сәлимҗановның туган көненнән 7-нче ноябрьгә премьера чыгару гадәте бар иде. Шул гадәтне дәвам итеп, менә 7-нче ноябрьдә иртәрәк була инде премьера, әмма ләкин шул кысаларда бер премьера булды. Аның авторы Чингиз Айтматов, режиссеры Илгиз Зәйниев, безнең яшь режиссерыбыз. Шулай ук декабрь айында булачак безнең премьера, декабрь азагында ул «Бию пәрие» дип атала. Аның да режиссеры Илгиз Зәйниев һәм авторы дагы Илгиз Зәйниев, автор башкаручы дип әйтик. Шуннан соң инде апрель айында «Биш кичә» дигән Володинның әсәре, рус әсәрен куябыз сәхнәгә, чөнки безнең репертуарда, Академия театры репертуарында булырга тиеш чит ил драматургиясе, шул заман татар драматургиясе, шулай ук классикалар, алар бар. Менә без рус классикасында кертергә уйладык. Аны куя Айдар Заббаров. Шулай ук Фәрит Равкач башлады инде эшен. Мансур Гилязев язган әсәргә тукталды. Исәнмесез дип атала. Ул яңа әле әсәр, ул процесстан дип әйтим, бергә куелып, язылып, ниндидер корректировкалар кертеп, шулай куела. Шуннан соң инде безнең бу сезоныбыз 113 сезон шулай гастрольләргә дә бай. Без январь айында 11 январьдан 17 январьга кадәр Малый театр России сәхнәсендә, бинасында, филиалында, Малый Ордынкада чыгыш ясаячакбыз. Зур гастрольләр, барлык премьераларыбызны алып барабыз. 100дән артык эшче театрдан хезмәткәр барачак. Аннан соң инде февраль айында безнең Уфада көтәләр. Шулай ук 7 көнгә 14 февральдән башлап 22ләренә кадәр без анда булачакбыз. Без анда Нур татар драма театрында уйнаячакбыз. Мәҗит Гафури театры кызганча каршы ремонтка ябылачак. Шуңа күрә инде без Нур театрында уйнаячакбыз. Шуннан соң инде апрель айларында Чаллында онытмаячакбыз. Әлмәт шәһәрендәге Самараны дагы онытмаячакбыз. Аларның төгәл даталары дип әйтик, билгеле булыр. Безнең рәсми сайтыбыздан карап барсалар тамашачылар, бик әйбәт булыр иде. Шуннан соң инде фестивальләрдәге дә бай безнең сезоныбыз. Ул башланып китәчәк Аяз Гилязевның юбилеена багышланган ноябрьдә, 8 ноябрьдән спектакльләр декадасы булачак. Аяз Гилязев язган әсәрләре буенча ул дагы бер атна булачак, 8 ноябрьдән башланачак. Шуннан соң Һөнәр фестивале декабрьдә үтәчәк. Ул инде яшь режиссерлар фестивале булачак. Гадәти ул безнең инде ел сайын үтә торган фестиваль. Шуннан соң инде сезон тамамланганда 3 июньнән 9 июньгә кадәр Нәүрүз халыкара фестивале. Монда инде укыту булмый, монда булачак театрлар киләчәк, театрлар үзләренең спектакльләрен күрсәтәчәкләр. Һәм безнең шундый гадәт кергән иде Нәүрүз фестиваленә. Без ниндидер төрки регионга багышлыйбыз. Бу юлы багышлаячакбыз 3 июньнән 9 июньгә кадәр 2019 елны багышлыйбыз Башкортстан Республикасы театрларына. Башкортстан Республикасы юкка гына алынмады. Чөнки Мәҗит Гафури театрына да 100 ел тула 19 елда. Шулай ук Башкортстан Республикасы булуына да 100 ел тула. Шуңа күрә бу даталарны әлбәттә без күршеләребезнең шундый юбилейларын читләп уза алмыйбыз. Һәм менә Нәүрүз фестивален аларга багышладык. Багышлауның мәгънәсе шунда: Башкортстанда шулай ук күп театрлар эшли, дәүләт театрлары. Башкортстаннан 5 театр катнашачак Нәүрүз фестивалендә. Әле монсы июньдә, без менә хәзер булачак спектакльләргә дә тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Әлбәттә, безнең ишекләребез, безнең сайттан дип әйтим, җиңеллек, уңайлык безнең тамашачыларга тудырылган, заманча уңайлыклар тудырылган. Әлбәттә, зур сәхнәдә, кече сәхнәдә эшли, бик актив эшли. Шуңа күрә җитешегез, соңга калмагыз, афишаны карап барыгыз, билетларны алыгыз. Менә тамашачылар
уңышлар белән эшләүдә Камал театры чыннан да бик актив һәм нәтиҗәле эшли. Соңгы арада бер конкурс игълан иткән идегез. Ул да булса Камал театры артистларын тасвирлап күрсәтү дикме, шул спектакльләрдә катнашкан кебек киенеп фотога төшеп, шундый конкурс игълан иткән идегез. Аның нәтиҗәләре билгелеме әле? Билгеле, менә бүген без 5 октябрьдә 19 сәгатьтә Зәңгәшәл алдыннан аларны игълан итәбез сәхнәдән һәм аларга VIP абонемент бүләк итәчәкбез. Ул VIP абонемент һәр 113 сезонда булачак премьераларга VIP абонемент дип атала. Ул бары тик 3 кеше генә булачак. Меңләгән тамашачыбыз арасыннан бүген кичкә билгеле булачак. Әйе, менә алар димәк ничә спектакльгә бушлай керә ала дигән сүз инде. Әйе, бушлай һәм аларның уже бик VIP урыннары да бар. Әйе. Илфир әфәнде, килүегез өчен бик зур рәхмәт. Камал театрының быелгы 113 сезоны да шулай ук уңышлы, башка сезоннардан тагын да уңышлырак, нәтиҗәлерәк үтсен дигән теләктә калабыз. Бик зур